Мен 80 фатирлы йортта торам. Шул йортның хуҗабикәсе булам. Һәр вакытта сайлауларда катнашам бик теләп. Ул безнең бурычыбыз. Үзебезнең йортыбызда сайлауга бара алмый ята торган авыруларыбыз да бар. Ул авыруларның списокларын бирәм администрациягә һәм аларның өйләренә дә киләләр. Сайлауларда һәр вакыт 100% безнең йортыбызда яшәүчеләр катнашалар. Сайлаулар бик күңелле үтте, бик матур үтте. Маскалар бирделәр. Бер җирдән кирдек, икенче ишектән чыктык. Бик матур концертлар күрсәттеләр. Әлхәмдулиллаһ шөкер, исәнлектә алдагы сайлауларда да катнашырга насип булсын. Без менә каршык белән әле сайлаулардан кайттык кына. Үзебезнең кандидатларыбызга тавыш биреп, Татарстан Республикасы президентына да тавыш бирдек. Үзебезнең җирле депутатларга да без үзебезнең менә 74нче елдан бирле инде бер генә сайлауны да калдырганыбыз юк. Үзебезнең илебез, Татарстаныбыз, районыбыз чәчәк алсын өчен, матур булсын өчен, тормышыбыз гөрләп торсын өчен шушы сайлауларның берсендә калдырмаска тырышабыз. Моңа без барлык Татарстандагы һәм башка төбәкләрдәге сайлаучыларның да шушы ук сайлау көннәрендә сайлауга барып, үзләренең тавышларын бирсеннәр дигән өметтә калабыз. Впервые пришла на голосование и думаю, что мой голос очень важен для Татарстана.